Шлюмбергера гүлін декабрде шешек атқан қадыр көрәсің. Халық декабристі берді. Декабрист қышқа кіргенде шешеклері білен сүйіндіре башлай. Нәзифә Бәширова әлеге гүлнің оннан артық түрін өстірі. Гүлләргә мәхәббәт әнисеннән күшкән. Кішкенәдән матурлыкны күреп үскән Нәзифә апа. Хризантемалар өстірем, розаларымны бітердім. Бірден олар гүл жемішленділер, олар гүл жемішке прививке салған розалар енді. Балалар бәләке ұнықлар, 5 қыз бізде енді. Ирислерім бар, флоксларым бар түрлі түстен енді. Нарцислар теге бейік болып өсетірған енді. Нәзифә апа гүлләрнең төрлесен өстерә. Тамчы гүлнең генә дә 4 түрі үсә анда. Декабристларны аеруча үз итә. Шлюмбергер анда декабристы бертелсә дә октябрьдән шәшәк ата башлый. В основном олар минем октябрь ойында бір партиясы шешек ата, онан соң ноябрьдә бик күпләп шешек аталар инде. Шешек отуны озайтыр өчен инде недән кар салам төпләренә ике яклап, һәр яклап инде 2 җирдән кар салган көнне су сипмим. Суны көндә сипмим, 2 көнгә бер төпләрен тотып карап кына, ипләп кенә сибәм. Су кырыга китсә декабристлар инде, олар үзләренең шешекләрен куялар. Шуңа күрә оларга шешек аткан вакытта күбрәк су сибәм. Шешек атмыйча ял иткән вакытта әзрәк корытыбрак алам шүткенә дә, яңадан соң көндә стабильно су сибәм. Ашламалар белән мавыкмыйм ди Нәзифә апа. Кайберәүләр кебек гөлләргә яңгыр суы да сипми. Үсентеләрне кайда күрсә, шуннан алып кайта һәм үршетә. Җәен гөлләрнең күпчелеген саф һавага ишек алдына чыгара. Нәзифә апа үстергән гөлләрен якыннарына бүләк итәргә ярата. Буш вакытларында фуамираннан да чәчәкләр ясый. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.